Hürmetli cemaat, anda Araqı keseri dep атаған ем. Аптырадым, қарилар екен, қызықсыналар. Бұл дұрыс та ол. Тігі айталар бит, профилактика де. Айтасып келе ол менімше қарадылар, білесіз ме? Кім ойлап тұра міне хамыр ішімлік білен ешірақ байрамлар уздырғамы, әлі yok mu? Хамыр ішімлікні яратырғамы, алай ярамай ма? Мен бет енді дин әхілі бұл түгіл енді. Шына көре мен дин яғына басым жасамайым. Әміне кішінің нешек енді сәлемәтлігі яғынан, ғайлә, бәхетлігі яғынан, шул яқлардан адам баласы ол зиян көре деп, шына көре бәлки қарағанлардыр. Чөнки әгәр дә кеше ул яратса, үзе эшергә укымаста, тыңламасы, карамасы, чөнки әйтәсе килә. Мен иртә белән уянам да әнә. Анда көн сайын иртә белән аракы эчүчеләр үзенең шиир хакында язалар. Имеш ничек туктаса да соңыдан яңа ничектер яңадан эчеп китәләр. Шунда әйтәсе килә. Эчкән кеше ул анарга әйтсәң яратмый ул. Менә мин вакытында әле яшь үсмер булган чакта безнең авыл китапханасында эчү тәмәке зыян китерә, шул хакта гел теге брошюрлар алып укыйдыр, нигәдер кызыксынадыр мен. Әле әтиәниялар гел аракы алданма дип, шулай дип безне гел көн сайын әйтеп торалар. Бәлки шуларны теге шикләнеп хакмы, юкмы сүзләр дип, мин аны инде бәлки шуңа күрә китап, юка китап брошюркаларга игътибар итә башлагандыр, кем белә. Шулай әйтәсе килә. Ул мин бер вакытта езни безнең Казакстанда бу әзрәк артык игътибар итә башлагач, ул теге яшел еланга дип әйтәләр инде. Мин аңа хатлар җибәрә башладым. Апам көлә-көлә шунасын сөйли, мәрхүм инде. Рөхсәт булсын, ул әйтәләр. Башта мен әйткәнем, менә сиңа хат килгән. Исемем мен әйтәдер. Ул ди башта кызу йөгереп килде ди, мен анарга бер кызык хат килгәнме дип. Шунасын ачып караган, анда мен теге брошюрадан яфрак диләр, яфрак битләре инде шул теге язу китап брошюраның зыян китерә, аракы зыян китерә дигән шундый язмаларны җибәргән. Инде 2нче, 3нче, 4нче тапкыр килгәндә хат, инде ул якында килмәде ул. Инде конвертны кулына да алмый башлады ди. Шуны әйтәсе килә. Инде җәмәгать менә сөйләгән гаиләләр ничек аларда тормышлары уңмаган. Хатта мин инде исемдә әнә нинди шибәр татар кызлары сөйлидер. Мин пединститут булай торганда торгач, пединститут кызлар белән танышкан, чөнки институтта газет чыгарадыр. Шунасын төрле танышлар бар, теге төрле җирдә эшләгән, мәсәлән, киләләр безнең редакция, мәсәлән, игълан бирергә, сөйләшеп китәсең, танышасың шул. Берсе, мәсәлән, мондый хәлдә атанасы, икенче ул инде туганнары кушканча үтәгәннәр, инде тырышканнар, үз милләте булмаса да үз диненә өйләнергә, мәсәлән, менә берсе әйтәдер, аның үзе мишәр егете, ул ир кеше, хатыны башкорт хатыны, өйләнешкәннәр алар. Инде мин уйлап торам, инде ул теге безнең яшелчә нәрсә дип әйтәләр инде. Совхоз, яшелчә үстерә торган, шунда эшләп. Мен әйтәм, мискин уланда улакта кызы сөйлидер. Әни кыяр, помидор ташыйдыр дип шул. Улакта рөхсәт булган. Хөкүмәтнеке булгач инде тикшереп тормаганнар, капиталистлар соңдан килгәч инде тикшерә башлаганнар, кем нәрсә алды дип. Монда шуны гына ташып торган, шул гаиләмне тукландырам дип, мәсәлән. Менә аракы ягыннан бераз теге ничек инде хәлсезлек, слабость күрсәткәч, инде ул шунда башы киткәндә калган, инде шуны эчеп, бер вакытта теге бер ишәм дип бер иптәш анда эшерткән дә бер әйттем инде, jinsi нәрсә бездә услуга татарча ничек ал диде булай. Шундай теләгән инде, моны таләп иткән. Бу каршы булган шас, бу моны азаплап
Газаплап теге дөньяга озатып куйган шулай, беләсезме? Икенчесе әйткән шибәр генә кыз ул. Неди әти исереп алады, әнине куып йөри ди, өйдә ди менә икәве ни апалы сеңлеле алар шибәр генә хатта. Менә шулай Советлар Союзында ахыргы чорында бигрәк тә ул аракыга башын салып, мин уйлап торам, ул бит нигезендә нәрсә? Белмим. Я сез инде акыллы кешеләр, алар сәбәпне сез үзегез табырсыз инде. Мин менә уйлап торам, нигезендә ни сәбәп? Бәлки бер ягыннан рухи хәерчелек булган иде, рухи хәерчелек. Икенче ягыннан мәсәлән алар нинди нәрсәгә омтылган? Менә хөкүмәт аларга менә хәзер мактыйлар, советлар ширенен алар ди фатир алган бушлай. Анда да әле бу мине бер таныш шул теге әле Яшелчә совхозында эшләгәндә ул, мәсәлән, анда теплицада гаиләдә бер малай, бер кыз шуңа карамастан бер аларга 2 бүлмәле фатир биргәннәр, беләсезме? Кемдер мәсәлән хәйлә эшләп 2 малай булса да, алар авылдан бабай, әбине чакыртып, прописка кертеп, шул 3 бүлмәле алганнар, мин беләм әле. Булар менә бер малай, бер кыз, аларга 3 бүлмәле бирергә тиешләр. Менә шундый бер фатир, аны да шәһәрнең үзәгендә түгел, анда әле менә шәһәрнең бер читендә инде шундый әйтәсе килә. Менә шундый бер башта гаилә фатир алгач шатлык булган инде. Соңыннан инде иртә белән эшкә, кич белән өйгә, иртә белән эшкә, кич белән өйгә. Телевизорны беләсез, нәрсә ул вакытта кызык телевизорны күрсәтәләр. Үзегез беләсез инде анда. Тагы нәрсә белән алар кызыксындырырга мөмкин аларны. Юк, шуңа күрә теге кешегә җитми менә катнашырга кирәк. Катнашкач күңел күтәрергә дип куялар инде ак башлыны, чиртәләр бер-берсен. Шулай бераз тегендә кунакка йөреп, монда кунак йөреп, бер гаиләдән бер гаиләгә, бер дустан бер дуска шуны әкрен-әкрен аракыга башын салалар инде менә шулай. Шунысы тормышлары уңмый инде аларның. Мин мәсәлән завод, фабрика, аларның тулай торакларында тормадым инде. 6 ел дәверендә артыгы белән 6,5 елмы пединститутның тулай торагында тордым. Анда инде эшчү алай булмагандыр. Булса да ничектер алар блок күренми. Менә студент чагында исемдә ул Шимбә кисә китәләр 3 литрлы банк белән сыра алып кайтып, шуны эчәргә тотыналар. Якшәмбе көне иртә белән тотын, кайсы вакытта аракыда ләнсәләшәләр. Шуннан якшәмбе көне барып тагы эчәләр. Мәсәлән, алар әле миңа тәкъдим иткән бер вакытта мин шунда стаканга салдылар 200 грамм сыра. Мин аны 150-сен эчтем дә башка эчә алмыйм, керми. Алар көләләр миннән. Хатта мин әнә Уфада практикада булган идем. Яшьләрнең газетында Ленинец дигән. Шунда айлар әйтә, мин практика тамамлаганда, алар әйтә, бездә шундый гадәт ди, кемди практикасы тамамлый, алар ди менә урысча әйтәләр, проставиться надо ди. Миңа куштылар алып килергә я сыра, я эчәргә шундый нәрсә, эчемлек инде, хәмер эчемлек, җиңел генә эштә эчәләр. Хатта мин Аркалыкта булганда да ул районный газет бар янда мин күргәнем, алар кайсакта шул эчәләр. Бу шул миңа Куликов дигән мәдәният мөдире әйтәдер, син эчмисең, я ахмак, я ди хәйләкәр син шундый, шуңа күрә ди. Менә монда әйтәсем килә, ул Уфада шул, мин инде ничек кертергә белмим аны, эчемлекне, хәмерне. Шуннан миңа берсе әйтте, шулай ди, бар ди, урамда килерсең, мин сиңа чыгып алырмын да, шуннан бер минуттан, 2 минуттан керерсең ди. Мен әйтәм, яри, шулай керттеләр дә алар, эчтеләр. Шуннан инде мин аларны танкыйтладыммы, авыл хуҗалык институтын тулай торанына торгач институтны, алар миңа уч җитеп, бер малай шул институт малайы эчкән, мин эчмәдем. Алар минем өстümнән язганнар жалоба имеш редакциягә. Мин 3нче курс бетереп кайттым, 4нче курс шунда кайтты да, мен әйтәм, өстümнән жалоба булдымы? Булды ди, тик без ышанмадык, күлдек дә, ничек син эчемлек, хәмер эчемлекне редакция китереп эчәртә алмагач, ничек син анда тулай торакта эчкәнсең? Без ышанмадык, йыртып ташладык ул жалобаны ди, гаризамы нәрсә инде. Менә Аллаһ Тәгалә әйткән, сакланганны саклармын дип. Сакланыгыз аракыдан, җәмәгать.
шитта тұрырға тырышыңыз анардан.